ничек төшерелә? Йокысыз төн, юлсыз авыл һәм ватылган вертолетлар. Şehirde ismin kalasın, ismin ölümsüz olsun. Һәм менә узган программада вәгъдә ителгән клип төшерү мәйданчыгыннан алып кайтылган репортажга чират җитте. Татар эстрадасы җырчылары клипны кайда, ничек төшерә дигән сорау байтактан кызык иде. Дөрес әйтәм бит шунбай. Айрат Сафин дигән җырчының төшерү төркеме июньдә Түбән Новгород өлкәсендә булып кайтты. Яшә җирдә дигән яңа җыр өчен видеоны шул якта тапканнар. Клип ничек туа? Адымнар репортажы. Биш камера, 10 яктырткыч, Мәскәү, Казан клипчылары һәм бөтен Рыбушкина авылы. 4 көн эчендә Түбән Новгород өлкәсенең бу авылы гомердә күрмәгәннәрне күрде. Кинода моның кадәр төшерелмидер. Клипка әзерлек 2 ай барган. Аны юлда да, юлсыз басуда да төшерергә туры килә. Районның утсыз почмакларында ярдәмгә генератор бар. Төшерү төркеме бу 4 көнгә йокысыз эшләргә килгән. Төннәре 3-4 сәгать кенә. Сценарий переделывали раз 10, наверное. И до сих пор переделываем. Даже во время съемок приходится какие-то места просто-напросто менять. Мы приезжаем на съемочную площадку, мы понимаем, что у нас рождается какая-то новая идея. Радик Ерулин клипның баш геройы да. Һәм җырга аранжировка ясаучы. Сценарий буенча Радик фотохәбәрче, редакция бурычын үтәп, ул газета өчен кызыклы материал табарга тиеш. Клипта язмыш Радикны Рыбушкина авылына ташлый. Аны монда бер кеше тарихы җәлеп итә. Зовут его Абдулхамид Садыков Саитович. Именно благодаря ему в Рыбушкино были воздвинуты грандиозные красивые проекты, мечети, парки и много других интересных объектов, которые мы в клипе показываем. Җырны яшь егет Айрат Сафин башкара. Бу аның тәүге клипы. Шуңа да технологиялар белән таныша гына әле сорауларга да тартынып җавап бирә. Иң кызганычы татарча аралашырга риза түгел. Я обычный певец, который просто пою. Yaşa jirde ismin kalasın, ismin ölümsüz olsun. Sizden kalgan bulanlarla yanışıma yanılsın. Төшерүдә чират иң катлаулы эпизодка җитә. Сценарий буенча машина таудан тәгәрәп төшеп ватылырга тиеш. Моның өчен Жигулине берничә тапкыр өскә алып менергә туры килә. Ничек кенә тырышмасыннар, уңышлы дубль килеп чыкмый, һава торышы гаепле. Надо машину было поднять в гору, но из-за того, что идет дождь, трава мокрая, газель, короче, не тянет. Шулай итеп, машинаны икенче көнне яңгыр туктагач кына тау астына җибәрәләр. Монысы инде клип төшерү өчен махсус алынган мөгъҗиза – вертолет, фәнни телдә квадрокоптер. Аның белән режиссер идарә итә. Эченә куелган камера бөтен кирәк әйберне төшерә. Әмма бер вакыт ул режиссерны тыңламый башлый. Шул чак запас вертолет эшкә җигелә. Бу хәлләрнең барысын авыл халкы игътибар белән күзәткән. Үзләре дә актер булып караган әле. Кайберләре клипка ләкәнең күрми дә калгандыр. Икенчеләре исә камерага биеп тә җырлап та күрсәткән. Тек тала, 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 тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна, икән минең йөрәгем. Хәзер клип белән эшкә монтаж осталары керешкән. Июль башында күрсәтергә вәгъдә бирәләр. Альбина Сылгареева, Роман Ишкинин, Казан телерадиокомпаниясе.